Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары студияда Гүлназ Ибрахимова. Яңа уку йылы алдыннан Шоллыда 14-нче гимназия ачылды. Аны беренче булып Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов карады. Гимназияга кергәндә үк президентны белем бирү учреждениесенә керү системасы белән таныштырдылар. Ишекләр янында тикшерү пункты урнашкан, гимназияга махсус карточкалар буенча гына эләгергә мөмкин. Өстәвенә бинага кергәндә һәм директор кабинетында тавыш сигналы системасыннан файдалану мөмкинлеге бар. Барлык тикшерүләрне узганнан соң президент мәктәп бассейны янында, сыйныфларда, спорт залларында һәм ашханәдә булды. Шоллыда шулай ук ил күләм проекты буенча яңа балалар бакчасы ачылды. Аның иркен музыка, спорт заллары, төрле яшьтәге нәниләр өчен 12 уен мәйданчыгы, медицина блогы һәм кабинетлар бар. Рөстәм Миңнеханов ясле төркемендә урыннарының артуын да билгеләп үтте. Яңа уку йылында мәгариф учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итү буенча яңа саклык чараларыннан файдаланырга җыеналар. Зур мәктәпләрдә хәбәр җиткерү җайламалары куелды, территорияләр төзекләндерелде. Профессиональ сакчылар мәсьәләсе дә хәл ителә. Тулырак киләсе репортажда. Проверка. Производится проверка системы речевого оповещения. Казанның бу лицейында хәбәр җиткерү җайланмасы төзелеше башлаган. Иске системада тоткарлыклар булган. Хәзер инде лицей коллективына ашырыш хәбәр бирәсе булса, борчылырга кирәк түгел. Җиһазлар төзек. Автоматически срабатывает. Бездә гадәттән тыш хәл килеп чыкса, хәбәр җиткерү системасы яңартылды. Без аның белән үзебез идарә итә алабыз. Автомат режимда эшли. Татарстан башкаласындагы май фаҗигасы мәктәпләрдә куркынычсызлык системасын яңадан карауга этәрде. Казанның 177 лицее бөек кыймалар белән ишелгә балынган. Кирү юлында профессиональ сакчылар тора. 720дән артык видеокамера урнаштырылган. Служебный вход для... Бездә хәзер сак ышанычлы, күренми торган зоналар бөтенләй юк. Шундый ныклы саклык чарасы әлбәттә барлык уку йортларында урнаштырылмаган. Беренче ышанычлы адымнар ясалган. Президент Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча зур мәктәпләрне саклауга республика бюджетыннан 457 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Төп мәсьәлә кадрлар. Бу яхшы башлангыч. Тик хәзер генә балалар иминлеге өчен җавап бирүче шул кадәр квалификацияле сакчыларны кайдан алырга соң? Соңрак булса да, кадрлар проблемасын җайга салырга кирәк булачак. Әлегә куркынычсызлык җиһазлары урнаштырылмаган мәгариф учреждениеләрендә чакыру төймәләре, металл рамнар контроль системасы урнаштырыла. Быел җәен мәктәп территорияләренең күпчелеге төзекләндерелде. Керү капкалары, саклау биналары җайлаштырылды. Төзекләндерүгә шәһәр бюджетыннан 116 миллион сум тотылды. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Татарстан Урман хуҗалыгы министрлыгы республика халкын урманнарда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәргәнди. Урманнарда югары дәрәҗәдә янгын чыгу куркынышы саклана, гражданнарга урманнарга бару, транспортта керү тыела. Урманнарда санитар куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү, янәшә урыннарда яшел агачлар, федераль һәм төбәк әһәмиятендәге юллар буенда чүп-чар, шырпы, тәмәке төпчеге, пыяла, янгын чыгуны арттырган башка әйберләрне ташлап калдырмау сорала. Урманнарда 25 станция янгын куркынычсызлыгын тәэмин итә. Шулай ук космик авиация һәм җир өсте мониторинг алып барыла. Янгынга каршы төзекләндерү буенча чаралар комплексы үткәрелә. Әгәр урманда яки урман биләмәс янында янгын шаһиты булсагыз, кичекмәстән экранда күрсәтелгән телефоннар аша хәбәр итегез. Каһарман шагыйрь Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләренең фашистлар тоткынлыгында җәзалап үтерүләренә 77 ел. Бөек Ватан сугышы елларында әсирлектә дошманнарга каршы көрәшне дәвам иткән батырлар онытылмый. Муса Җәлилнең монументы янында җәлилчеләрне искә алдылар. Монументка чәчәкләр салдылар. Шагыйрьнең үлемсез шигырьләре, җырлары яңгырады. Театралаштырылган тамаша күрсәтелде. Ә Муса Җәлилнең музей фатирында кызы Чулпан оныгы белән очрашу узды. Безнең каһарманнар акциясе буенча үткән очрашу яшь буында онытылмаслык тәэсирләр калдырды. Күңел сүзләрдән арыган чакларда уй-хисләрне сүз белән әйтеп булмаганда, мин шигырь язган каләм белән шигырь дәфтәре битләренә рәсем ясыйм. Әлеге сүзләрне Ринат Хариз шәхси күргәзмәсе уңаеннан кереш сүз итеп язган. Күргәзмә халык шагыйренең 80 яшьлек уңаеннан оештырылды. Күргәзмәдә Эльза Әхмәтҗанова булып кайтты. Ринат Хариз кебек милләтне яратучы, ата-бабаларыбыздан калган мирасыбызны барлап, мәдәниятыбызның иң гүзәл үрнәкләрен киләчәк буыннарга кадәр җиткергә омтылган шәхесләр сирәк туадыр.
Йөзләгән халык телләренә тәрҗемә ителгән шигырьләр, 50 поэма, опера һәм балет либреттолар авторы Ринат Харисның беренче шәхси күргәзмәсе ерак балачакта була. 1957 елда Ялкын журналы битләрендә ул вакытта 7нче сыйныф укучысы Ринатның бер генә рәсеме бастырыла. Авыл баласы өчен монардан да зур шатлык булмый да кебек. Мин бер кайчан да бер кемнән дә рәсем ясарга өйрәнмәдем. Менә мәктәптә рәсем дәресләреннән башка миңа бер кем дә бернинди рәсем буенча дәрес бирмәде. Мине бер абзам Казанга алып килде. Әйдәгез ди, сине ди Казанның училищесына, рәсем сәнгате училищесына укырга кертик ди. Без бардык, анда Зуев Александр Евгений Александрович дигән рәссам, натюрмортчы директор иде. Ул минем рәсемнәрне карады да, әнекәш ди. Безнең инде ди керү имтиханнары, кабул итү имтиханнары биткәнгә бер ай ди. Сез ди бик соңгарып килдегез, киләсе елга килегез дип әйтте. Киләсе елны көтеп тормадык инде. Буага 8нче класска Луначарский исемендәге мәктәпкә укырга киттем. Кайчагында менә тәнкыйтьчеләр иҗат газабы кичергән или кичерә дип язалар әймен. Ринат Максимович газап кичерми. Ул иҗат ләззәте ала. Шушы рәсем ясаудан, гармон шыгырдатудан. Аннан соң инде шигырь, опера, сюетлар, хәтта балетлар тудырдан. Аның белән без горурланабыз. Алмагач, алмасы күпкә, шагыйрь җыр күпкә сына дигән юллары бар Ринат әфәнденең. Шагыйрь күңеле эштән иҗат белән янганда, илһам ташып торганда түзеп кара син. Аклы каралы графика техникасында иҗат ителгән эшләрен автор шигъри юллар белән тулыландыра. Бу шагыйрьне рәссам буларак, рәссамның шигъри эчтәлеген аңларга күбрәк ачырга ярдәм итә. Рәсемнәрдәге образлар сүз фикерләргә үрелеп, төгәл бер әсәргә әйләнәләр. Ринат абыйның оста, безнең яраткан шагыйребезнең менә шундый матур эшләренә карагач, аның туган ягы табигатен сурәтләвен күреп, аның табигать образлары, нидә биналарны шулай сурәтләвен күреп, безнең тамашачыларыбыз да бик сокландылар. Бөек шагыйребез Габдулла Тукай үз заманында шагыйрьнең тарихта булган әһәмияте турында уйлана. Ринат Харисның моңа карата үзенең фәлсәфи карашы бар. Халык бит зур. Ул миллион телле, әмма ләкин бер генә тел әйтә ала. Шагыйрь әнә шушы халык исеменнән бер тел белән, үзенең әсәрләре белән ниндидер фикерләр әйтә. Халыкның урынбасары шагыйрь. Эльза Ахмаджанова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирдә Татарстан яңалыклары программабызны Китап ачтым сәхифәсе белән дәвам итәбез. Исәнмесез. Республикабызда төрле катлам укучылар өчен китаплар басылып тора. Алар белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Татар халкы элек-электән тырыш, һөнәрле булган. Гырыф-гадәтләрне саклауда айруча авыл кешеләре тугрылыклы. Һәр төбәк үзенең балта осталары белән дан тоткан. Һөнәрчеләр агачка бизәкләр төшергәндә матурлыкка омтылышын, хыялын, эстетик зауыгында сала. Татарстан китап нәшриятендә иҗатның әлеге төрен тирәнтен яктырткан Идел буе татарларында агач кисү сәнгате китабы чыкты. Китап авторы Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты фәнни хезмәткәре Людмила Шкляева. Китап сәнгать белгечләре, этнографлар, тарихчы педагоглар киң даирә укучылар өчен тәкъдим ителә. Сау сәнгатеннән башланган шундый фәнни хезмәтебез чыкты. Аның авторы сәнгать белгече Людмила Михайловна Шкляева, ул Галимҗан Ибрахимов исемендәге институтның фәнни хезмәткәре. Күп еллар дәвамында фәнни экспедицияларда Татарстан районнары буенча да һәм Татарстан читтәге татарлар яши торган районнарда, авылларда йөреп, шушы материалны туплап, әлеге китапны яза ул. Бу китапка бик күп төрле фотографиялар, авылларның күренешләре кергән. Кемдә булса, үзенә йортка бизәкләр төшерү өчен, ясау өчен осталар эзли икән. Бу китаптан шулай аны табырга мөмкин.
Авылның үзенә хас ниндидер бизәкләре булган, бер авылдагы бизәкләр башка авылдагы бизәкләр белән хәтта охшамаган булырга да мөмкин. Татарлар бит яраталар бизәкле, ачык төсләр белән ясалган шундый матур йортларда яшәргә. Туган телебезнең матурлыгы һәм байлыгы бихисап. Балаларыбызда ана теленә мәхәббәт тәрбияләү безнең бурыч. Ул кызларыбыз белән буш вакытны файдалы һәм күңелле итеп уздырырга теләүчеләргә Зилә Хөснетдинованың «Баш ваткычлар уеннар» китабы файдалы ярдәмлек. Әлеге басмада яңа туган сабыйлардан алып 10 яшькә кадәрле балалар өчен төрле уеннар һәм логик мәсьәләләр тәкъдим ителә. Кече яшьтәге балалар өчен булган уеннар әти-әниләр өчен киңәшләр белән баетылган. Әйтик, мәсәлән, менә монда. 3 яшькә кадәрге бүлек бу. Монда без хәтербезне яхшыртабыз, сөйләшергә өйрәнәбез, әти-әнинең биргән җавапларына, биргән сорауларына җаваплар бирәбез һәм рәсем ясыйбыз. Икенче бүлек ул безнең 3 яшьтән алып 6 яшькә кадәрге балалар өчен. Алар инде әлбәттә катлаулырак. 6 яшьтән 10 яшькә кадәрге балалар өчен монда без укый да белергә, монда без җөмләләрдә төзи белергә, мантыйкый фикерләргә дә, фикерли дә белергә тиеш. Улы кешене борчый торган монда бер сорау булырга мөмкин. Без моның җавапларын үзебездә белеп бетермәбез бит әле дигәнеме? Китапның битләренә рәхәтләнеп язарга була. Балалар язучысы, шагыйрь Абдуллалиш исемендәге әдәби премия лауреаты Җәүдәт Дарзаман иҗаты кызыклы маҗараларга бай. Канатлы каһарман китабына кергән язмалар укучылар өчен дә мавыктыргыч булыр. Җәүдәт Дарзаманның әлеге китабын ясаганда, каһарман ясаганда безнең 2 рәссам эшләде дип әйтергә була. Аның берсе Лилия Гарифуллина, үзе яшь кенә кыз, үзе Японияләрдә нидер иҗади командировкаларда булып кайткан кыз. Ул инде әлеге китапка әз генә аниме рәсемнәр кертергә тырышты. Аның шул ягы үзенчәлекле. Инде Ольга Ярикова, ул инде үзебезнең ничектер менә классик дип әйтгәндә татар рәсемнәрен менә шунда кертергә тырышты. Шуңа күрә әлеге китап бик кызык, бер төрле генә түгел, һәм үзенә шул әйбер белән дә үзенә җәлеп итәчәк. Менә үзегез күреп торасыз, ул гадәттә шигъри озын шигырьләр язылганда, янында гадәттә булмый торган иде менә бу рәсемнәр, менә бу рәсемнәр баргач, ул минемчә шушы вакыйгаларны рәсемгә дә күчереп баргач, минемчә ул балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә укуы күпкә күңеллерәк. Аның вакыйгалары да әлбәттә кызыклы. Безнең Кырмыска турында мәсәлән тулы бер әкият дип әйтергә була, бер батыр кырмысканың ничек итеп анда аның исеме канатлы каһарман дигән әсәрдә инде бу бер батыр кырмысканың ничек итеп нинди вакыйгаларга очрау, канатлар алып очып китүе, аның бик күңелле әкият дип әйтергә, кызык әкият. Анда инде ничек итеп күбәләкле белән сугышулары турында балаларга менә укырга була. Менә буларның һәрберебезгә укырга кирәк булар инде безнең татар балалар әдәбиятының классикасы буларга тиеш әсәрләр. Теле барның юлы бар, абруе, кадер хөрмәте бар. Балаларда да, өлкәннәрдә дә иҗатка, аң белемгә тартылу кимемәсен дип бүгенгә саубуллашам. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Киләсе атнада Татарстан яңалыклары белән сезне минем коллегам Идел Кыямов таныштырыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.